Мәхәббәт йөрәк дигән кино чыккан иде. Аны төшерде Гайяр Нуриманов. И режиссер инде. Анда минем кичкенә генә роль бар, укытучы роле, педагог. Анда Кылгали турында сөйлим студентларга, яшьләргә. Кылгалиның Йосыф Зөләйхасын өйрәнәбез. Йосыф һәм Зөләйха, сез каникулга китәсез, һәм шунда бик яхшылап шуны өйрәнеп алырсыз. Сез әле язмалыгыз күчереп, әлбәттә, каникулдан соң яны сездән сорарым. Безнең фильм ике телдә. Любовь, дело сердца и мәхәббәт йөрәк ише. Аның кызыклыгы шунда, язып баралар русча сөйләгәндә, татарча. Анда инде кирәк татар балаларын татарча өйрәтергә, менә әгәр дә татарча фильм карый икән, анда әле җөмләсе белән русча языла. Әтисеннән әнисеннән сырый, әбисә теленә ул белмәгәнен сырый. Шуңа күрә кирәк. Менә бөтенләй бетмәскә тиеш ул татар теле. Курска чыгып, кияүгә, аннан соң нигә чыгып, татарга алар инде не катнаш семья, гаилә. Ну, татарча белергә кирәк. Менә сез беләсезме, сезнең балалар, оныклар, минем балалар өйрәтәм шул, менә шуңа күрә өйрәтәм. Безнең театр студия, Диләфрүз театры. Инде bir zaman татар яшьләре килә. Алар татар яшьләре килә, мәхәббәттә талар бер-берсенә каршы булар, иләнешәләр, гаилә туа, татар гаиләсе. Мин бик каты сөйләм татар гаиләсе тугач. Аннан соң аларның балалары туа, шулай балаларын истерәп киләләр инде. Безнең Әнәс Гайнанов җигет бар инде. Казан җигете. Ник иҗекләп өйрәтәм. Татарча иҗекләп өйрәтергә туры килә. Татарча белмиләр. Казан җигетләре. Менә өйрәтәм. Әле татарча театр куярга кирәк. Тинчурин театрында татарча сөйләшмиләр. Берсе чыккач әйтә тәрәфстә. Әйдәгез китек дибедә. Ну, уйдем дип әйтә урысча инде. Ну, зачем ты нам дали бесплатно билеты, или какой-то подарок дали, 8 маркалар тулып килгән зал, тулып килгән. Ләкин аларга ничек төртеп билетларын төртеп бирергә, аннан соң бүләкләр бирә. Ну, алай ярамый. Менә бездә андый хәл юк. Менә Мәскәүдә билетлар тора икән, шулай 300 тәңкә мәсәлән. И зал тулып килергә тиеш инде. Милли университет, я не знаю, потому что алар аңламаслар. Алар аңлар өчен аны школда, мәктәптә укытырга кирәк бит әле. Премьер залында да, космос залында да концертлар март айында һаман күбәеп китә. Мартта күбәя, нас сыймыйлар да шуңа күрә. Тамашачы бармы? Бар, үзе бар. Ну, интересно дисәм, шул кадәр обидно. Алар киләләр Мишель халкында. Күбесе, Горький халкы, алар, извините, убыфта утырга, дусларын күрергә, сөйләшергә, әңгәмә кырга шунда. И даже алар шаулашып утыралар, хәтта сәхнәне карамаска мөмкин. Анда сәхнә өстә, алар буфетта аста утыралар. Миңа шунысы обидно. Алар хәтта сумкасына салып та киләләр тегениләрне, аракларны. Алар кытыралар, алар үзенчә сикерәләр. Ну, сәнгать нәрсәсе күрмәй. Ягъни бу татар сәнгатен үстерүгә әллә ни өлеш кертә дип уйламыйсыз, әйме? Әлбәттә кермәй. Әлбәттә татар сәнгатен ул китапта укымый, шигырьдә укымый, романнарда укымый. Әдәби кичәләр уздырабыз, Рөстәм. Әдәби кичәләр. Абсәләмов вечеры уздырабыз анда. Именно әдәби кичә. Аның әдәби кичәдән үсекләр укыйбыз инде, спектакльләрдән үсекләр анда. Менә шуның Бу Асадуллаев йортында инде. Асадулла Бахруши музейында. 200 халык сыя, анда кирәк түләргә 140 мең, 200 мең тәңкә түлебез. Без халык күтәреп теге балаларны өйрәтеп йөрүче. Ничә еллар өйрәтәбез. Менә 30 ел була бит театрга. 30 ел. Это не шутка. Бер тиен түләмичә, аны алып барабыз. Татарстан вәкиллеге булышмый. Бер тиендә. Менә без 4 тапкыр булдык Казанда. Мен үзем түләдем артистларга, 8 кешегә барырга, кайтырга. Арендага алабыз, Акбарысны, химикларны алабыз арендага. Кергән министр культурага менә семейкә куйган вакытта, менә бит инде кризис юк инде ул дип отказ бер. Ничә еллар отказ.